Әмә ошсы ұстасы Резида Хүсейнова бүгін біз көріп елешкен уақ бәлішіні башқа шарақ пішірір. Оның үшін бәрәңгі һәм иткіне түгіл, қабақ һәм баклажан да керек болашақ. Әссәләмә ғалейкім, құрметлі тамашашыларым. Бүгін бик иқтибар белән генә қарап тұрыгыз әле. Бик тәмле ризык әзерлибез, бик үзенчәлекле ризык. Бәлеш ясарбыз, бәлеш өчен безгә менә баклажан, кабак, кишер, суган, бәрәңге һәм мин күркә итә алдым. Ә инде камыры өчен кефир, май, майны эритмәгәнне алдым әлбәттә, йомырка, камыр күпірткече һәм инде ын кирәк булыр. Бисмиллаһи рахман рахим, иң беренче инде без эшебезне камырдан башлыйбыз. Аның өчен безгә шулай кефир кирәк булыр менә. Кефирне салабыз. Кефиргә бер йомырка истибез. Һәм әйбәтләп болғатабыз. Тоз істеп жіберебіз. Һәм инде май. И температурасында йымышарған май алабыз. Булгатабыз. Бераз генә шулай шикәр кимы кушып җибәрәбез. Онга без инде камыр көпірткечен салып җибәрәбез шулай. Һәм камыр басабыз. Менә хөрмәтле дусларым, шундый йомшакта камыр безнең басылды. Без инде аны ял итәргә куябыз. Менә шундый әниемнең скатерте белән яуып куйым әле. Менә бисмиллаһи рахман рахим. Менә шулай. Хәзер инде без эшлеген әзерлибез. Эшлек өчен әйтеп үткәнемчә шулай без күркә итә алдык. Күркә итен шулай вак кына итеп турыйбыз. Шулай. Баклажанның без кабыгын чистартабыз. Шулай. Кишерне дә шулай шакмаклап турыйбыз. Шулай кишер. Һәм инде безнең менә бәрәңгебез бар әле. Бәрәңгене дә шулай турыйбыз. Бәрәңге дә булды монда хәзер безнең менә. Суганны инде мин иң ахырысына ахырыга калдырдым. Бырыш істейбіз инде хәзер. Һәм инде тоз істейбіз. Һәм инде май салып жіберәбіз. Шулай бакла бүкру кушып жіберәбіз. Хәзер инде менә камырыбыз шулай әзер болды безнең. Шулай камырыбызны бүләбіз өлешләргә. Хәзер камырыбызны җәябез. Шулай савыт алам менә. Савытка мин камырны куям. Менә шулай. Шуңа күрә перчатка кимәдем инде, кул эшләргә кирәк. Һәм монда без әзер фаршыбызны салгабыз. Һәм без аны шулай жиып бөклейбез. Биреп куябыз менә булай иттереп. Һәм әйләндерәбез. Һәм без аны пергаментлы нигә кәгазь өстенә куябыз.
майлыйбыз шулай йомырканың сарысы белән генә. Менә инде, хөрмәтле тамашачыларым, тәмле ризыгыбызны кайнар мишкә куябыз һәм анда алтын су төскә кирип безнең ризыгыбыз пешеп чыгар. Бисмиллахи рахман рахим. Аллаһка тапшырдык. Қарағыз әліміне, Сыбханалла, бірсі ғына ярылып кеткен. Міне бит аны, міне бит шүлмәкірлер. Міне бит қарағыз әлі, Сыбханалла. Міне шолай. Қамыры шундай. Міне, құрметті достларым, шундай тәмді бәлішіміз әзір болды. Бүгінгі күннің қадірін біліп ешек. Бүгін ешек, бүгін яратық, бүгін игілік қылық, бүгін яқынларымызына қайғыртық. Ашларыңыз дәмлі болсын.